Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы оештырган Яшьләр вакыты туры быел Татарстан районнарының авыл җирлекләрендә эшләде. Шөнче көн һәм кичә Яшьләр туры Саба районына да килеп җитте һәм Шәммәрдән лесхоз бистәләрендә эшләде. Яшьләр вакыты турының төп максаты авыл җирлекләрендә яшьләрнең киләчәккә карашларын, авылларының үсеш стратегиясын күзаллауны ачыклау. Шулай итеп, тур барышында аларга авыл территорияләренең ресурсларын билгеләргә, киләчәк образын төзергә һәм район үсешенә нәкъ менә алар нинди өлеш кертә алуларын бәяләргә кирәк иде. Яшьләр тирә-як авыллардан җыелганлыктан һәр кайсы үз җирлекләрендә күргән үсеш стратегиясын алга сөрде. Барлыгы 8 командага берләшеп эшләде алар һәм үз фикерләрен яклады. Üçüncü командаға бирелгән шундый биредә менә язылган инде киләчәктә шушы 5 ел эчендә 5 ел аралыгында безнең җирлектә нинди һөнәр ияләре безнең кирәк булачак һәм инде аларның эффективный эшләре ничек булачак, шуларның нәтиҗәләре турында безгә монда сораган. Без инде менә хәзер барлыйбыз кемнәрне биредә язу турында. Инде монда шу җирлектә укытучы монда, авыл хуҗалыгында эшләүчеме, урман хуҗалыгында эшлиме, яки программистмы, яки блогердер бәлки бүгенге заманда бик актуаль һөнәрләрнең берсе шулай бит. Без бүгенге көндә инде менә команда белән хәзер фикерләшәбез. Миңа калса җирлектә кирәктер инде әлбәттә иң беренче чиратта мәгариф юнәлешен үстерергә һәм инде һөнәри юнәлеш буларак авыл хуҗалыгын үстерү кирәктер дип уйлыйм. Аннан соң инде киләчәктә шушыннан башлап без инде яңа төрләргә дә ачыш ясарга тиештебез дип уйлыйм миңа калса.